أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп әйләсен һәммәбезгә дә. Ил көннәребезгә тынычлык, тәннәребезгә сәламәтлек, гаиләләребезгә бәрәкәт, күңелләребезгә иман, ислам, мәгърифәт нурлары белән нурландырып, үзенең сөекле бәндәләре булуын насыйп итсен. Шуның өчен тырышабыз, бәндә булырга тырышабыз. Бәндә димәк, фарси теленнән безнең татар теленә күчергәндә кол, Аллаһ Тәгаләнең колына бәндә диләр. Я Раббым, хәерле бәндәләрдән булуыбызны насыйп ит дип, элеккеге сөйләшүдә, элеккеге китапларда карасак, Я Раббым, хәерле бер бәндәң булырга насыйп ит дибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, әлбәттә, хәерле колларым минем нинди алар? Алар Аллаһ Тәгалә кушканны үтәүчеләр. Аллаһ Тәгалә тыйганнан тыелучылар ди. Хәерле кол булыр өчен Аллаһ Тәгаләнең әмер боерыкларын үтәргә ашкынырга кирәк. Аллаһ Тәгалә тыйган харамнардан, нәһиләрдән тыелырга кирәк. Башкача булмый. Аны өйрәнер өчен дә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә төрле юллар күрсәтте әнә. Үзенең Коръәнен җибәрде, пәйгамбәрен җибәрде, Мөхәммәд алейһиссалату вассаламны. Һәм шушы юл белән барсагыз, Пәйгамбәргә ияреп барсагыз, минем Коръәнем дә күрсәткәнне ул яшәп күрсәтә, шунарга ияреп барсагыз, адашмассыз, диде. Аллаһ Тәгалә үзе чыгаручы туры юлга, әмма ул үзе адаштыручы, ләкин инде кем дә кем Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер мәхәббәт белән анарга ияреп барды исә, Аллаһ Тәгаләнең сөеклесе була, диде. Башкача юл юк. Башкача бернинди юл юк. Бу дөньяда яшибез, бу дөнья безнең үтә дә китә, керфек кагып алган кебек кенә. Гомеребез 80-90 яшьлек гомер керфек кагып алган кебек кенә. Күзне йомып, кысып ачкан кебек кенә түгел. Менә җомга керфек кагабыз. Шуның кебек кенә. Аллаһ Тәгалә каршында гомеребез. Күпме дөнья артыннан кусак та, күпме дөнья артыннан чапсак та, ул безгә рәхмәтле булмый. Ишетәбез ки, Аллаһ Субхану Тәгаләнең әнә кыямәт мәйданында Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә аңлата бит. Нәрсә ди? Дөньяны китерерләр ди. Әй дөнья, кил монда дип. Дөньяны китерерләр, шундый матур, бизәлгән, шундый бизәкләр белән бизәлгән матур, искиткеч карап торырлык бер кеше кыяфәтендә булыр ди. Я Раббым ди, үзеңнең иң сөекле колыңа мине бүләк ит ди хәзер ди. Я Раббым. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы изге булган кешеләргә, җәмәгать Аллаһ колларым ди, кайсыгыз шушы дөньяны ала хәзер бүләк иттереп. Ахирәт мәйданы, кыямәт мәйданы. Җәннәт, җәһәннәм күренеп тора, сират күпере күренеп тора торган вакыт. Бу теге без уйлап чыгарган сүз түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу сүзе, хәдисе. Шул вакытта алыгыз, кем шушы дөньяны алырга тели ди. Шул вакытта әүлиялар, изге бәндәләр, мөмин, хакыйкый мөмин мөселманнар, ихластан Аллаһ Тәгалә юлында йөрүчеләр, "Я Раббым!" дип кычкыралар. Без дөньяда вакытта да бу дөньядан ваз кичтек, баш тарттык. Аның артыннан җөгермәдек. Сине эзләдек. Дәвамлы төннәребезне җылый-җылый шушылай Тергездек. Төннәребезне тергездек дигән сүз, ягъни йокламадык. Лә илаһ илляллаһлар белән Аллаһ дип җылый-җылый, Раббым, сиңа ялвардык. Раббым, ташлама рәхмәтеңнән дип ялвардык дип әйтерләр. Безгә хәзер нәрсәгә? Инде син безгә вәгъдә иттең, үзеңнең мәхәббәт карашың белән, мәхәббәт назарың белән безгә бер назар салдың, бер карадың да, һәм безгә җәннәтне, вәгъдә иткән җәннәтләреңә инде кул сузырлык ара калды да, хәзер без шушы дөньяны алабызмы ди. Без әле җәннәткә, без җәннәтне дә без аның кадәрек теләмибез, синең йөзеңне күрергә телибез җәннәттә диләр. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең йөзенә кем бер тапкыр караса, бакса, ул мәңге, мәңге, мәңге ләззәтеннән шушы мәхрүм булмас ди. Ягъни шушы Аллаһ Тәгаләнең йөзенә карау, багу бер ләззәте мәңгелектә дәвам итә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу белән мәҗлестәш булып, җәннәтел әгъләдә, җәннәтел фирдәүстә, ягъни Аллаһ Тәгалә һәр даим үзенең йөзен күрсәтеп тора торган җирдә булу мөмин мөселманнар өчен нинди сөенеч, нинди шатлык. Менә шушының өчен ашкынабыз. Шушының өчен тырышабыз. Аллаһ Тәгаләнең йөзен күреп, мәңгелектә ләззәт табырга. Аллаһ Субхана Тәгалә ике, ике, ике юл күрсәтте. Берсе минем ачуым, берсе минем рәхмәтем, диде. Ачуым, Аллаһ Субхана Тәгалә кемгә ачуы төште? Иблис галәйһилләгыйнгә. Әгәр дә ул юлга ияреп киттең исә, иблиска ияреп киттең, шайтанга ияреп киттең исә, Аллаһ Тәгаләнең ачуына дучар буласың. Аллаһ Тәгалә ачуы нәрсә? Менә бүгенге көндә дә күрәбез аның ише нәрсәләрне. Хәтта әти-әнидән генә дә, мәсәлән. Әти-әни ачуланса, нинди бөтен тәнебез куырылып килә. Әле ярый әти-әни кызгана безне. Кызганып, аның кадәр газапламый, аның кадәр тими. Ләкин инде Аллаһ Субхана Тәгаләнең ачуы әнә ул бирә фәрештәләргә, зобаниларга. Мин сезгә тапшырдым хәзер бу кешеләрне ди. Бу минем, болар минем сүземне тыңламадылар. Минем Коръәнемне күргә күрә торып укыдылар, ләкин матур иттереп укырга тырыштылар да, шуның белән мактанып йөрергә генә тырыштылар. Гамәлгә куймадылар шуны диячәк Аллаһ Субхана Тәгалә. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яки инкар иттеләр, яки инде анарга иярмәделәр, яки шикле санадылар. Шуңа күрә сезгә калдырам боларны, ди, зобаниларга әйтә, тәмугтагы фәрештәләрне, ягъни газап күрсәтә торган фәрештәләргә зобани диләр. Сезгә боларны тапшырдым, ди, зобанилар, ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә. Алар бернинди кызгану хисен белмиләр. Кызгану хисе юк, әти-әни кебек кызганмыйлар. Бу дөньядагы кешелек кызгану сыйфаты кебек юк. Алар Аллаһ Тәгалә биргән әмер боерыкны төгәл иттереп үтиләр. Төгәл иттереп үтиләр. Икенчесе, әнә нәрсә ди? Рәхмәт юлы. Рәхмәт юлы җәннәткә алып бара. Аларны әнә ничек танырсыз? Маңгайларындагы сәҗдә эзләрдән. Кайбер кешеләр теге маңгайдагы сәҗдә эзе булсын дип, маңгаен паласка ышкып, теге маңгайда эз калдырмакчы була. Бу ялгыш. Кайберләре шулай эшли. Таш, махсус ташлар белән ышкыйлар маңгайларын. Маңгайда ниндидер шушы эз булырга тиеш дип. Бу эз түгел бу, бу монафикълык эзе бу. Маңгайдагы эз тәһарәт алып, сәҗдә кылганнан соң нурланып тора торган. Без аны бүген күрәлмибез. Күрәбез кайбер кешеләрдә. Кара әле бу сөйкемле кеше дибез. Моның йөзеннән нур ага дибез андый кешеләрдә. Ләкин төгәл иттереп нур үзенә күрә бер прожектор кебек, бер фонарь кебек йөзе яктырып тора торган кыямәттә күрәчәкбез. Бу дөньяда андый эзләр юк ул. Юграфуна бисимахум фи. Әнә аларның шушы эзләре маңгайларына Маңгайларында күренә дигән төшенчә кыямәт көнендәге турында сүз бара. Шуңа күрә шул йөзләрен нур белән балкып тора торган кешеләр рәхмәтемә ирешкән кешеләр ди. Рәхмәтемә ирешергә теләсәгез, мин сезгә нәрсә ди? Мин сезгә пәйгамбәр галәйһиссалату вәссәламны җибәрдем. Ва ма әрсәлнәкә рахма илля рахмәтән лил галәмин. Бары тик рәхмәт буларак, рәхмәт дигән сүз, ягъни Аллаһ субхана тәгаләнең 100 өлеш рәхмәтен беләбез. Бер өлеш рәхмәте белән дөньяда яшибез. Бөтен шушы дөньядагы нигъмәтне татыйбыз. Мөселманы, кафиры, хайваны, бөҗәге, бөтенесе, кошлар, кортлар, бөтенесе шул бер өлеш рәхмәте белән яшиләр. Калган 99 өлеше җәннәттә. Шушы рәхмәтән лил галәмин дигән төшенчә сезне Алла Субхана Тәгалә бөтен галәмнәрдәге булган бөтен бөтен Алла Тәгаләнең мәхлукларына бер рәхмәткә алып бара торган, Алла Тәгаләнең җәннәтенә алып бара, ияртеп бара торган шушы бер рәхбәр, сәрвәр, җитәкче буларак Пәйгамбәребез саллаллаһу сәйидүнә дибез, сәйидебез, хуҗабыз, җитәкчебез, сәрвәребез, гаскәр башлыгы кебек. Анарга иярегез, ди. Шул вакытта котыласыз, ди. Аның әхлагы белән әхлакланыгыз. Карагыз. Ул туганда нинди рәвештә булды? Өч яшендә җиткәндә Җабраил галәйһиссәлам фәрештәләр белән килеп, күкрәген жарып, бөтен кара тапларны алды йөрәгеннән. Җәннәттән алып килгән су белән алтын таста шушыны чайкады, җуды йөрәген. Бер кара тап калдырмады. Адәм баласының калебендә, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, кара тап бар. Һәрбер адәм баласында. Әнә ул бер гөнаһ эшләгән саен карандаш төрткесе кебек бер кара тап була икән. Икенче гөнаһны эшләгән саен тагын бер, тагын бер, тагын бер үсә, үсә, үсә ул кара тап шул кадәр карала, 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 җирә ул бик каты ди. Таштан каты ул кара тап. Ул шушы йомырка ничек кабыгы белән эчендәге булган сарысын һәм агын каплап торган кебек, калебне шушы кара тап йомырка кабыгы белән каплаган кебек каплап куя ди. Һәм аннан Аллаһ Тәгалә нуры үтә алмый ди. Бу бетте. Мән юдлилилләһ фәлә һадия лә. Аллаһ Тәгалә адаштырды бу кешене. Чөнки ул тәүбә кыла белмәде, истигъфар кыла белмәде, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән үрнәк ала белмәде. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм мин һәм пәйгамбәр буларак, Аллаһ Тәгаләнең хәбибе буларак, иң сөеклесе буларак көненә иң кимендә 100 тапкыр истигъфар кылам диде. Гафу үтенәм диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм инде җәннәткә билгеләнгән кеше бит. Җәннәткә, инде Аллаһ Тәгалә әйтә, инде син җәннәтле ди, син ди җәннәткә керүчеләрнең иң беренчесе, әнә әти илә әбвабил җәннә. Җәннәтнең капкасына килермен ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм кермәкче булырмын ди. Шул вакытта әйтерләр, җәннәт капкасын саклаучы Ридван һәм анарның ярдәмчеләр. Ридван бу җәннәтнең капкасында торучы, җәннәткә кертүче фәрештә, Ридван исемле. Син кем дип сорарлар. Монда иң беренче Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вәссәлам генә керәчәк. Мин Мөхәммәд дип әйтермен ди, алейхиссалату вәссәлам. Шул вакытта синнән башка иң беренче булып беркем дә керәлмәс, кер рәхим ит дип әйтерләр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи шуны Аллаһ Тәгалә мине сөендерде ди шуның белән ди. Шуңа күрә аның әхлагы, әнә шушы өч яшендә күкрәген жарып, бөтен кара тапларын алдылар да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең калебендә бер кара тап та калмады. Гөнаһ табы гына түгел, ниндидер бер хис, гөнаһка тарта торган ният кенә түгел, ниятләнергә тиешләнгән бер хис тә калмады. Бөтенләй ул кабахәтлектән җырак торды. Әнә ике тапкыр туйга катнашырга барган идем, ди. Ул вакытта сарык көтүләре көтәдер идем, ди. Икесендә дә йоклап кителенгән, ди. Берсендә барып җиткәч йоклап кителенгән, берсендә барып җиткәнче йоклап кителенгән. Аллаһ Тәгалә йоклаткан, ди. Шушы туйда теге кәеф-сафа корып, анда ниндидер эчемлекләр, исерткечләр эчеп, шушындый уен-сафа кора торган туйда катнаштырттырмады Аллаһ Тәгалә, ди. Шуннан соң 30 яшьләренә җиткәндә Мөхәммәдел Әмин, имин булган, моның кулыннан, теленнән, кыяфәтеннән, хәрәкәтеннән зарар килми торган бу кеше исемле белән исемләнде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Хәтта явыз кешеләр дә, бер бөтен кешене алдалап йөрүче кешеләр, җинаятьчеләр дә хәтта үзләренең әйберләрен сакларга дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә генә ышанып бирәләр иде. Андый кеше беркемгә дә ышанмый, ул үзе алдалап йөргән кеше. Ләкин Мөхәммәд саллаллаһу ышанып тапшыралар иде. Я Мөхәммәд, син Мөхәммәдел Әмин, ышанычлы кешесең, син шушыны карап тор, саклап тор дип. 32 яше булды да, Кәгъбәтулланы ремонтлаган вакытта нишләделәр? Гауга чыкты. Кара ташны без куябыз, без куябыз, без куябыз, без куябыз. Бөтен кабиләләр тарткалаша башлады. Шуннан соң берсенә Аллаһ Тәгалә илһам китерде. Капкадан беренче кем керсә, шул куйсын дип әйт, дип анарга илһам китерде. Иң беренче Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм капкадан килеп керде, Кәгъбәтулла капкасыннан. Менә бу, диде. Бөтенесе килеште шуңа. Анда да аларны бөтенесен туплар өчен нишләде? Ризасын салды да, Җәйде дә, бөтенегез тотыныгыз шушынарга хәзер, ди, кырыена, ди. Ташны уртага куйдылар шушы э, ризасына да, шуны күтәрделәр, таш урынына кадәр күтәрегез, ди, һәм үзенең мөбарәк куллары белән ташны алып куеп, шушылай Кәгъбәтулланы төзүне дәвам иттеләр. Аны сайлады Аллаһ Субхана Тәгалә. Ибраһим галәйһиссәлам белән Исмәгыйльне сайлаган иде Кәгъбәтулланы төзәтергә. Адәм галәйһиссәлам, Нух галәйһиссәламның туфаныннан соң Кәгъбәтулла ишелгән иде. Шуннан соң нигезе генә калган иде. Ибраһим галәйһиссәлам төзеде, төзеде Исмәгыйль галәйһиссәлам белән. Икенче Аллаһ Тәгалә үзенең сөеклесенә, хәбибенә, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи шушыны кара ташны, җәннәттән килгән шушы ташны куерга насыйп итте. Аннан соң 40 яшендә Аллаһ Тәгалә вахи иңдерде. Аллаһ Тәгалә анарга вахи иңдерде. Инде иң авыр вакытка җиткәч, инде беттем, минем бер яклаучым да калмады, я Раббым, дигәч, Аллаһ Тәгалә үз хозурына чыгарды. Мәккәдән Кодыска, Бәйтел Мөкаддәскә, Иерусалим дип әйтик инде, шушында Мәсҗидел Аксага кадәр китерде һәм югарыга күтәрде. Кемнәрдер әйтә, Коръәндә күрсәтелгән менә Мәсҗид Аксага кадәр күз ачып йомганчы китергән. Тегесенә ышанырлык юк, чөнки алай була алмый дигән формада әйтәләр. Син күз ачып йомганча кадәр Мәккәдән Кодыска кадәр Бәйтел Мөкаддәскә китергәнне үзенең хозурына күтәрмимени Аллаһ Тәгалә? Пәйгамбәребез саллаллаһу үзенең хәдисе белән, сөйләгән сүзе белән әйтеп тора. Каршысына бастым да каб каусәйни әү әднә. Ике ук арасы яки аннан да якынрак булып басып тордым ди. Коръәннең аяте бар бит. Каба каусәйни дигән төшенчә. Вау әднә яки аннан да якынрак. Менә шушы ике ук арасында Аллаһ Тәгалә каршында басып сөйләшеп тордым ди. Җабраил галәйһиссәлам үтә алмаган Сидратул Мөнтәһәне. Сидрәтел Мөнтәһәгә кадәр килде. Сидрәтел Мөнтәһәдән соң нәрсә соң анда дип сорадылар. Анда сөйләрлек түгел ди. Без сөйли алмыйбыз, безнең телебез юк, безнең акылыбыз җитми, безнең калебебез дә җитми аны тоярга нитәргә. Бары тик шушы, әлбәттә, калебкә сыйдырып була, шушыны, ләкин аңлата торган нәрсә түгел, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Гарештән соң Сидрәтел Мөнтәһә, аннан соң Җәбраил дә үтә алмады. Аллаһ Тәгалә шулай сайлады. Аллаһ Субхану Тәгалә аннан соң бөтен әнә иң авыр вакытта да коткарып килде. Аллаһ Тәгалә бер вакытта да начарлык эшләттермәде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән. Хәтта кешене рәнҗетмәде. Гел кешеләргә үзен рәнҗетсәләр дә аларга сабыр булып, гел аларга изгелек эшләп торды. Аларга нинди генә пычрак, нинди генә кабахәт кеше булса да, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи анарга хөрмәт белән карады. Чөнки бу дөньяда шулай, кяфырга кяфыр дип карама. Иртәгә ул кяфыр иман китерүе мөмкин, ди. Карт кешегә кара да, әй Раббым, бу карт кеше бит инде хәзер гомеренең ахырына җиткән, ул бик каты ихластан тәүбә кыла, мин аның кадәрек тәүбә кыла алмыйм бит, ихласлы кул белән йөри алмыйм, дип уйла, ди. Яшьләргә кара да, әй Раббым, син шул яшьләргә нинди нигъмәт биргәнсең, әле алар гөнаһ кылып өлгермәгән, алар гөнаһсыз рәвештә, дип аларга соклан, ди. Һәм үзеңнең бөтен хаталарыңны, гөнаһларыңны тикшер, ди. Менә нинди дәрәҗәдә. Шуңа күрә Аллаһ Субхану Тәгалә безгә рәхмәтул лил галәмин һәм иннәкә Галә фи хулукин газим. Син иң хәерле бер әдәпле, әхлаклы, дөньяда андый кеше юк, син барыбер тик җәннәткә алып бара торган бер илчем, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне Аллаһы Тәгалә зурлады һәм безгә дә әйтте, Кул ин кунтум тухиббуналлаһ фәттәбигуни. Аллаһы Тәгаләне яратам дип әйткән, иман китергән мөэмин мөселманнарга Аллаһы Тәгаләне яратасыңмы дип сора да, яратам дип әйтте исә, сөям дип әйтте исә, әйдә миңа иярегез алай булса, мин Аллаһы Тәгаләнең хәбибе, яратканы һәм яратучысы. Юхбибукумуллаһ, Аллаһ Тәгалә сезгә мәхәббәтен төшерер, вә ягъфир ләкум зунубакум. Барлык гөнаһларыгызны гафу итәр дип әйтерде. Я Раббым, Аллаһумма һәммәбезгә дә Аллаһ Субханаһу, я Раббым, я Раббил Гыйззә, шушы синең илчең пәйгамбәрең Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кебек, аның әхлагы белән әхлакланырга насыйп ит. Я Раббым, аның белән бергә җәннәтләрдә, аның белән мәҗлестәш булып, синең йөзең дидарыңны күрүебезне насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар. Аллаһ.